Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Лилия Гатина алга таба койбир темалар турында кыскача. Фәрит Мөхәммәтшин Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе вазифасыннан китә, ни өчен ул вәкаләтләрен тапшырырга карар иткән. Язгы ташуга каршы чараларны оештыру эшләрен дәвам итәргә кирәк. Участокларына су басмасы өчен нинди чаралар күрелгән? Фәрит Мөхәммәтшин Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе вазифасыннан китә. Бу хакта бүген Дәүләт Советы утырышы вакытында билгеле булды. Исегезгә төшерәм, бу вазифаны ул 30 елга якын башкарган, һәм билгеле булганча Фәрит Мөхәммәтшин лаеклы ялга китми. Депутатлар аны Дәүләт Советының мактаулы рәисе итеп сайлаган. Ни өчен ул вәкаләтләрен тапшырырга карар иткән? Алга таба сөйләрбез. Фәрит Мөхәммәтшин сүзләренчә, сәясәттә эшчәнлекнең теләсә кайсы өлкәсендә кебек үк дәвамчылык булырга тиеш. Узган 30 ел дәвамында ул парламент ролендә булды. Аның өчен гаять зур җаваплылык, киренке эш чоры булды. Һәм шул ук вакытта республикабыз өчен горурлык белән тулы чор булды, дип уртаклашты спикер. Депутатский значок салам инде, архивка, истәлеккә, ләкин йөрәгем белән, яным белән, сезнең белән бергә булырмын дип ышандырам. Парламент җитәкчесе шулай ук Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнехановка ышанычы, даими ярдәме һәм игътибары өчен рәхмәт белдерде. Фәрит Мөхәммәтшин республиканың беренче президенты Минтимер Шәймиевка аерым рәхмәтләрен җиткерде. Фәрит Карлыш, сезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Менә кайда гына, нинди генә хәлдә булмаганда без бергә кулга-кул тотынып, менә безнең җитәкче Минтимер Шәймиев, аннан соң бергә эшләдек. Рөстәм Миңнеханов Фәрит Мөхәммәтшинның тормыш иптәшен аерым билгеләп үтте. Уйларым, сезгә бик зур рәхмәт. Менә шундый җегетне, Фәрит Хәйрулла улын, менә шундый дәрәҗәдә матур итеп, гаиләгез, балаларыгыз, тормышыгыз, менә ул үрнәк барыбыз өчендә. Республика рәисе Рөстәм Миңнеханов Фәрит Мөхәммәтшинга ватан алтындагы казанышлары өчен 2нче дәрәҗә орденын тапшырды. Фәрит Мөхәммәтшин депутат һәм спикер урынын калдырды, әмма парламенттан китми. Депутатлар аны Татарстан Республикасы Дәүләт Советының мактаулы рәисе итеп сайладылар. Хәзерге вакытта парламент спикеры вазифаларын башкаручы итеп Марат Әхмәтов билгеләнде. Лилия Гатина, яңалыклар. Язгы ташуга каршы чараларны оештыру эшләрен дәвам итәргә кирәк. Бүген бу хакта аппарат киңәшмәсендә Тукай районы башлыгы сорады. Берничә бакча ширкәте су басу зонасына эләгән. Участокларына су басмас өчен нинди чаралар күрелгән? Бу сорауларга җавапны алдагы минутларда яңгыратырбыз. Литейщик Көньяк Суровка, Аврора, Отделочник һәм Нектар бу Тукай районының ташу вакытында су басу зонасына эләккән бакча ширкәтләре. Бигрәк тә проблема 2024 елда кискен булды. Ул вакытта хәтта кешеләрне эвакуацияләргә туры килде. Шилнә һәм Челнинка елгалары кар сулары аркасында ярларыннан чыккан. Хәзерге вакытта вазгыять кабатланмас өчен язгы ташуга каршы барлык чаралар да үткәрелгән. Проведена расчистка, берегоукрепление садоводческих товариществ. Председатели на это уделяют особое внимание. Садоводы, находящиеся непосредственно вблизи от речек, соответственно, также проводят подготовку своих земельных участков в виде каких-то насыпей и уборки мусора, который может образовывать заторы на реках. Тукай районы башлыгы Камил Нәҗмиев та моңа зур игътибар бирде. Ул шулай ук нинди эшләр башкарылуы турында хәбәр итте. Расчистка от снега, водопропускных труб. На сегодняшний день весна наступает в свои права. Проведены все наши совещания. И КЧС мы провели, и республиканском уровне КЧС проведен. Дорожные карты есть. По району на сегодняшний день все организации работают. Тукай районы башлыгы башкарма комитет җитәкчесенә һәм авыл җирлекләре башлыкларына әлеге юнәлештә даими контроль булырга тиешлеген искәртте. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Өстенлекле юнәлеш махсус хәрби операцияда катнашучыларга ярдәм итү. Бу хакта үз чыгышында Татарстан Республикасы социаль фонды бүлегенең Тукай районындагы клиент хезмәте җитәкчесе Раил Тимербаев сөйләде. Аның сүзләренә караганда, аларга барлык социаль һәм пенсия ташламалары бирелә, айлык түләүләр гаризасыз билгеләнә. Сорчыларга ярдәм итүнең тагын нинди чаралары бар? Алдагы минутларда сөйләрбез.
Махсус харби операция ветераннарын шифахана курорт дәвалауны һәм тернәкләндерү буенча да актив эш алып барыла. Өстәвенә быелдан яңа кагыйдәләр кертелде дип хәбәр итте Татарстан Республикасы социаль фонды бүлегенең Тукай районындагы клиентлар хезмәте җитәкчесе Раил Тимербаев. В случае, когда участник СВО нуждается в сопровождении по медицинским показаниям или является инвалидом первой группы, проживание, питание и проезд в реабилитационные центры сопровождающим будет оплачиваться социальным фондом. Ранее это было платно. Раил Тимербаев сүзләренчә, юл йөрү билетларын элеккегечә компенсация сорап мөрәҗәгать итмичә бушлай алырга мөмкин. Действительно, приоритетной задачей для нас остается это участники специальной военной операции, ветераны Великой Отечественной войны, наши ветераны тыла, пожилые люди. Очень ответственно и на сегодняшний день во всех этих направлениях организована работа. Моннан тыш махсус хәрби операция ветераннары тренинг ителгән диспансерлаштыруда узарга мөмкин. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан айының 28-нче көне сәхәр ашау 3 сәгать 32 минутта төгәлләнергә тиеш. Авыз ачу вакыты 17 сәгать 40 минутта. Ураза тотучылар хәзер аеруча уяу булырга тырыша. Рамазан айының соңгы 10 көнлегендә Кадер кичәсе яшерелә. Әлеге кичә бик тыныч булыр, хәтта яфрак селкенмәс, эттә өрмәс, ә кояш нурсыз гына чыгар диелә. Кадер кичәсен зикр тәсбихлар әйтеп намазда үткәргән кеше 80 елдан артык бер туктамый намаз укыган, зикр тәсбих әйткән сыман була диелә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Шолда Белоруссия киемнәре күргәзмә ярминкәсе шәһәрдәшләребезне һәм шәһәр кунакларын сөендерүен дәвам итә. Ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен ботинкалар, ярым ботинкалар, киң ассортимент беркемне дә битараф калдырмаячак. Ашыгыз, сезне Муса Җәлил проспекты 55Б адресы буенча көтәләр. Үзәк сәүдә үзәге элеккеге балалар дөньясы бинасы. Төрле аякка сыйфатлы һәм җылы аяк киемнәре Белоруссия җитештерүчеләре күргәзмәсендә төрле зәвыкка аяк киеме табарга була. Данная обувь сделана для женщин, которые ценят комфорт и удобство. И также особенно подойдут покупательницам с деформированной стопой. Эта модель славится своей герметичностью, так как подошва склеивается методом вулканизации. В задней части располагается небольшой полукаблук для разгрузки опорно-двигательного аппарата и суставов, как зачастую рекомендуют ортопеды. Күп кенә шоулар һәм шәһәр кунаклары Белорус аяк киемнәренең сыйфатын лаеклы бәяләргә өлгерде инде. Вот мы решили сегодня мне приобрести белорусскую обувь. Я походил, она очень хорошо сидит на мне. Рекомендую всем челнинцам и приезжим приобретать эту обувь. Мягкие такие, удобные очень. Мне очень нравится. Я давно хотела таких. Белоруссия аяк киемнәрен Муса Җәлил проспекты 55Б адресы буенча алырга була. Үзәк сәүдә үзәге элеккеге балалар дөньясы бинасы. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Челны, встречай свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красная икра, масляная. Все от производителя. С 16 по 21 марта. ТЦ Грин. Центральный вход. Вы знаете, чем питаются вегетарианцы и что кушать в пост? Вегетарианские колбасы, вареные копченые, растительные котлеты и пельмени. Выбирайте здоровое питание и покупайте в чайном дереве в 105-м Новохитово. Нейропсихологический центр «Разум». Прием ведут нейропсихологи, психологи, логопед-дефектолог, остеопрактик, специалист по сенсорной интеграции. Работаем с детьми с 1,5 лет. Наш адрес – Набережные Челны, 12/34А.